дочь Баговеевой Шаделе Абдулловны, заслуженного врача с 1962 года, первая в Кайбетском районе. Я Ибрагимова Наиля Сабиховна. Әнием турында әйтәсе сүзләрем бераз истәлекләр бар. Антон Павлович Чехов табиб һөнәрен батырлык дип атаган. Табибларның җаны, уйлары чиста булырга тиеш. Алар кулында кеше язмышы. Авыл табибның эш тәртибе һәм бурычлары шәһәр табибларыныкыннан аерыла. Алар көнме-төнме авыруга ярдәм күрсәтергә әзер булырга тиеш. Авылда бер табиб та үз белгече буенча гына эшләми. Минем әнием дә дежур вакытында бөтен авыруларны бөтен авыруларга дөрес ярдәм күрсәткән. Инфекционист булып та эшләргә туры килгән. Хәтеремдә ул гел эштә иде. Төннәрен авыру бала кроваты янында больницада саклап чыккан көннәре дә күп булган. Хәзер безнең ерак авылларга медицина хезмәте күрсәтер өчен мобильный поликлиникалар килә. Ә ул вакытта авылларга ат белән барып профилактика өчен прививкалар ясарга врач белән шәфкать туташы баралар иде. Радиодан чыгыш ясап, аңлатып, сәламәтлекне саклау турында әңгәмәләр үткәрәләр иде. Кыш уртасында ат белән тулып киеп, ерак авылларга чыгып киткәннәре бар. Каты авыру бала янына. Аннан туңып кайтып, мичне кочаклап, елый-елый торганнары хәтеремдә. Әнием үзен эшенә тулысынча бирелеп, яратып, бик тә җаваплы карый иде. Урыны җәннәттә булсын.